Яңалыклар вакыты үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алсу Нуриева, исәнмесез. Җиләк сезонына әзерлек бара. Әлмәттә начар күрүчеләр спектакль куйды. Азнакайда биология классын төзекләндергәннәр. 8-нче чакырылыш Россия Федерациясе буенча Дәүләт Думасы депутатларын сайлаулар бу елның сентябрендә узачак. Шул уңайдан Әлмәттә Татарстан Республикасы Үзәк сайлау комиссиясе Әлмәт сайлау округы составына керүче Татарстанның барлыгы 13 районыннан килгән территориаль сайлау комиссиясе әгъзалары өчен укулар уздырды. Тулырак алдагы язмада. Әлмәт Ознакай Баулы Бөгелмәли Нагурск шәһәрләреннән, шулай Әлмәт Ознакай Баулы Бөгелмәли Нагурск Мөслим Сорман һәм Ютазы районнарыннан вәкилләр катнашты. Яңа электрон циклга әзерлек кысаларында Республика Үзәк сайлау комиссиясе сайлау процессының барлык нечкәлекләрен үз эченә алган масштаблы укыту программасын эшләде. Республика Үзәк сайлау комиссиясендә сайлау системасы әгъзаларының һөнәри белемнәрен югары дәрәҗә саклап калу мөһим дип ассызыкладылар. Безусловно, наша стратегическая Сайлау системасының санлы сервислары җыелмасы киңәя. Сайлау процессларында мәшгуль кешеләрнең үтә күренмәлелегенә, ачыклыгына һәм профессиональлегенә карата таләпләр арта. Безнең иң мөһим бурыч барлык дәрәҗәдә сайлауларны оештыручыларның югары профессиональлеген саклап калу, ә алар 22 меңгә якын кеше. Сайлауларны оештыручылар өчен масштаблы белем бирү программасында 22 мең кеше катнашачак. Бу Татарстан буенча участок һәм территориаль сайлау комиссияләре әгъзалары. Укулар, көндезге семинарлар, онлайн лекциялар форматында уза. Өстәмә рәвештә сайлау системасының һәр хезмәткәре Татарстан сайлаучысы модернизацияләнгән платформасында тест узачак. Татнефть гамәви җәмгыятенең Азнакай районына ярдәме бик зур. Шуның ачык дәлиле булып, Мәлбәгыш гомуми белем бирү мәктәбенә ясалган төзү ремонт эшләре һәм уникаль саналган заманча биология лабораториясе тора. Мәлбәгыш авылында безнең хәбәрчебез Илмира Шарифуллина булып кайтты. Включаю ваш метр для того, чтобы... Әлеге лаборатория үсемлекләрне клонлаштырып тәҗрибә үткәрүдән гыйбарәт. Бүгенге көндә мәктәптә барлыгы 5348 үсенте бар. Укучылар, укытучылары ярдәмендә безнең яктагы үсемлекләр белән бергә экзотик саналганнарын да клонлаштырып күзәтү ясыйлар. Шундыйлар исәбенә аксерин һәм канәферне атап үтәргә мөмкин. Моның өчен биредә бөтен шартлар да тудырылган. Заманча катлаулы җиһазлар белән тәэмин ителгән. Парагенератор, стерилизатор да, дистиллятор кебек җиһазлар да бар. Әлеге кабинет фәнни тикшерү лабораториясын хәтерләтә. Биредә укучылар бик теләп шөгыльләнәләр, төрле тәҗрибәләр үткәрәләр. Инде ниндидер ачышлар да ясаганнар. Дәрәҗәле конкурс бәйгеләрдә катнашып, җиңүдә яуларга өлгергәннәр. Бу биолаборатория безгә бик күп мөмкинлекләр бирә. Без төрле конкурсларда катнашабыз. Мәсәлән, без фәнни эзләнеш дигән конкурста 3нче урын алдык республика буенча. Яңадан хәзер 29 май көнне проэко дигән конкурста Казанга барырга дип уйлап торабыз. Мәлбәгыш авылына килсәк, биредә авылны, юлларны, социаль объектларны төзекләндерү, күмәкләп агач утырту эшләре дә алып барыла. Бу әлбәттә нефтчеләр ярдәме белән башкарыла. Мәктәпне төзекләндерү һәм шушындый югарылыктагы лаборатория ясау өчен нефтчеләр 50 миллионлап акча сарыф иткәннәр. Мәктәп директоры Илмира Багманова шундый зур мөмкинлекләр тудырган өчен Татнефть компаниясенә, аның җитәкчесе Наил Магановка шиксез рәхмәтен җиткерде. Чөнки балаларыбыз бик дәртләнеп, менә шушы экология бит инде безнең бик аксап килә, урманнар безнең, агачлар кимәләр, менә шушы балалар үзләре дә инде хәзер бик нык кызыксынып, бик күп конкурсларда катнаштылар. Алар инде бик күп дипломнар алып кайттылар, бик нык кызыгып участокларда да агач утыртканда, апа, менә шушы хәтле агачны утыртсак, бүген берне утыртсак, иртәгә унау булалар дип бик сөенеп, үзебезнең менә шушы җирлектә яшелләндерү өстендә эшлисебез килә инде. Шушындый матурлыкка, шушындый күпме көч куйган безгә үзебезнең Маганов Наил Өлфәт улына, Азнакай җирлеге Шайдуллин Марсель улына да безнең мәктәп коллектив исеменнән, әти-әниләр исеменнән, укучылар исеменнән шушындый матур мәктәптә балаларыбызның белем алуларына без бик сөенәбез һәм бик зур рәхмәт әйтәбез. Илмира Шарифуллина, Рөстәм Акбаров, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәттә яшәүчеләрнең күбесе ягодный талина турында ишетеп кенә калмадылар. Аларның тәмле җиләкләре белән дә танышырга өлгерделәр. Бу хуҗалык үз эшчәнлеген инде беренче ел гына алып бармый. Тулырак алдагы сюжетта. Әгәр башта җиләкләр утырту мәйданы 2 гектар гына булса, бүгенге көндә җиләк мәйданы 9 гектардан артып китә.
Хәзердә горизонтка кадәр җәелгән бу басуларда җиләк кенә түгел, карлыган да кура җиләге дә үсә. Алар 15 гектардан артык мәйданда урнашкан. Катюша карлыганы, полка кура җиләге, уртача өлгерү сроклы мармелады, ароза җиләкләре, шулай ук мальга, вивара, мурана, канто сортлары үстерәләр. Хәзерге вакытта үсентеләр сату сезоны актив бара. Үсентеләр барлык кагыйдәләр буенча һәм химик ашламалар кулланмыйча үстерелгән. Шулай ук биредә хәзер үк мәйданнарны арттыру турында кайгырталар. Еще в прошлом году осенью. Хәзерге вакытта без утырту эшләре алып барабыз. Үзебез узган ел көз көне әзерләгән үсентеләрне утыртабыз. Безнең бурыч кыска вакыт эчендә утыртып үсентеләрне ныгыта башлау. Киләсе елда беренче җиләкләрне авыз итәчәкбез. Бу кыска якты көн сорты, уртача сорт, мармелады дип атала. Безнең салкын кышларына әйбәт чыга. Бу сорт безгә дә, безнең сатып алучыларга да бик ошый. Тиздән көн саен 20 тоннага кадәр җиләк җыю сезоны башлана. Алар үз продукцияләрен инде 1 сәгать дәвамында ахыр кулланучыга җиткерәләр. Җәй җитү белән аларга җиләк, җимеш, карлыган һәм кура җиләге җыештыруда ярдәм кирәк булачак. Тулай торак һәм күп эш әзерләп, эшләргә яхшы кешеләр көтеп калалар. Әлмәт картиналар галереясында Владимир Акимовның «Миф как реальность» шын барлык сыма миф исемле шәхси күргәзмәсе ачылды. Зур эш тәҗрибәсе булган рәссам күргәзмәдә тәкъдим ителгән һәр экспозиция һәм үзенең иҗади юлы турында шәхсән үзе сөйләде. То есть это пустыня, бесконечное движение людей по пустыне к цивилизации, к выживанию и так далее. Владимир Акимов Әлмәткә чаллыдан килде. 40 елдан артык ул Татарстанда яши, ә үзе Самар өлкәсеннән. Аның эшләре илнең күп кенә мәдәни нокталарында тәкъдим ителгән. Сәнгать сөючеләрне үз иҗаты белән чит илдә дә таныштырган. Выставлялся в Минем Германии. күргәзмә Германиядә берничә тапкыр Берлинда, Кёрн, Гютерсло, Вена шәһәрләрендә үтте. 2005 һәм 2007 елларда 2 мәртә Америкада күргәзмәм булды. Шулай ук Дөнья Каролинадагы, Ролли шәһәрендә һәм Нью-Йоркта бөтен дөнья күргәзмәсендә катнаштым. Күп еллар дәвамында Владимир Акимов холста үз фәлсәфәсен урнаштыра. Сынлы сәнгатькә уникаль якын килүе төрле юнәлешләрдә, реализмнан алып сюрреализмга кадәр чагылышыла. Я, может быть, не совсем, скажем, Мин бик стандартный үк стандарт художник, рәссам обычный түгел. Гадәттә художник. рәссам турында ул пейзажчы, портретчы яки көнкүрешкә багышланган тематик картиналар буенча белгеч дип сөйлиләр. Мине кеше аның бөтен яшәеш киңлегендә кызыксындыра. Мин авылда тудым, мине пейзажлар гына түгел, конкрет кеше дә кызыксындырды. Аның уй фикерләре, проблемалары, шатлыгы белән кайгысы да. Әлмәттә 1000 ярымнан артык эшнең 37се тәкъдим ителгән. Һәрберсе үзенчә уникаль һәм рәссамның иҗат кичәсенең барлык төрлелеген ачып бирә. С детства меня Бала чактан ук кешенең нәрсә уйлавын чагылдыру сәләте җәлеп итте. Үз фантазияләремне кәгазьдә буяулы итеп сурәтләргә теләдем. Чөнки чынбарлыкта булган барлык әйберләр дә канәгатьләндерми иде. Кайчагында нәрсә дә булса уйлап табасы килде. Менә шул максат белән мин сәнгать училищесына укырга кердем. Чынбарлык сыман миф күргәзмәсендә кайбер әсәрләр нигезендә күпләргә билгеле сюжетлар ята. Автор аларга карата үзенең үзенчәлекле карашын күрсәткән. Что, зная, что до него... Үзенә кадәр рәссамнарның шушындый эшләр иҗат итүен, бу теманы ачуын белә. Аңа үзен табарга кирәк иде. Ә үзеңне табу һәм үзеңнең сәнгате белән яңалык әйтү ул аның алдында торган иң катлаулы бурыч. Һәм күз алдыгызга китергез, сынлы сәнгатьтә генә түгел, сәнгатьнең барлык төрләрендә дә шулай. Күргәзмә ачылышында автор картиналар галереясы хезмәткәрләренә, мәдәният хезмәткәре һәм журналистларга һәр эшнең тарихын сөйләде. И очень ценно... Күргәзмә буенча экскурсияны авторның үзе үткәрү бик мөһим. Килешәсездер, автордан башка берәү дә бу эшкә керткән ниятен тәгаен җиткерә алмый. Беренче чыганак ул һәрвакыт кадерле иде, кадерләнә һәм киләчәктә дә бәяләнәчәк. Хәзер автор белән аралашып тәкъдим ителгән әсәрләрнең үзенчәлекләрен белеп, картиналар галереясы хезмәткәрләре алар турында үз тамашачыларына сөйләячәкләр. Владимир Акимовның иҗаты белән 20 июньгә кадәр танышырга мөмкин. Картиналар галереясының ишекләре сишәмбе көннән шимбәгә кадәр иртәнге 9-дан кичке 5-кә кадәр ачык. Кичә кич Әлмәттә Татнефть ярдәме белән «Прикасаемый» дип аталган инклюзив спектакль куелды. Бу спектакльнең сәхнәгә куюда танылган актерлар белән бер тигез дәрәҗәдә ишетми һәм күрми торган кешеләр дә катнашты. Үзенчәле спектакльнең авторлары һәм актерлары белән безнең төшерү төркеме дә очрашты. Әгәр дә синең күзләрең күрмәсә, дөньяңны караңгылык капласа, ничек итеп бу тормышта ияләшенгән гадәти булган эшләрне эшләргә? Музыка тыңларга, укырга, язарга, рәсем ясарга, аралашырга, интернеттан файдаланырга, яратырга, сәяхәт итәргә була. Спектакльнең нигезендә бер вакытта күрү һәм ишетү сәләте бозылган кешеләрнең реаль, тирән шәхси тарихы. Искәртеп үтәргә кирәк, бу спектакльне Нефтьчеләр башкаласына күрсәтү мөмкинлеге Татнефть компаниясе ярдәме белән булды. Бу спектакльне күрсәткәндә без бу кешеләрне кызганып яки мискеннәр рәвешендә күрсәтер өчен ясамадык. Без аны тулы мәгънәсендә сәнгать әсәре булуын теләдек. Без бу спектакльдә инвалидлар катнашканны белеп шаккаттык. Шуңа күрә бүген үзебез килеп карарга булдык. Спектакльнең идеясы Россиянең танылган актеры һәм милләтләр театрының сәнгать җитәкчесе Евгений Миронов туа.
Монда төр эксперимент игътибар җәлеп итүче генә түгел, ә сукыр кешеләрнең йөзләрен һәм тавышларын дөньяга кертү өчен дә була. Мондай социологик спектакльләр хәзер гадәти күренешкә әйләнеп бара. Кешеләр үз язмышлары турында сәхнәдән сөйлиләр. Безнең наркомания авыруыннан котылган кешеләр турында да куйган бар. Хәзер менә Ирина Поволоцкая белән бергә шушындый инклюзив спектакль әзерләдек. Это Александр Сельянов, слепоглухой скульптор и директор. Спектакльдә язмышлар бәйләнеше күрсәтелгән. Талантлы скульптор, гашыйк пар сөйкемле кыз. Алар без спектакльдә уйнаймыйлар, ә яшиләр сыман. Шагыйрә Ирина Поволоцкая бу спектакльнең төп герое. Аның үз язмышы да катаулы. Ул рәссам була алыр иде. Тик институтта күз челтәр катламы үзгәреп, ул сукрая. Ире янында булу депрессияны җиңәргә булыша. Тормыш иптәше аның күзләренә һәм колакларына әйләнә. Спектакль инде 50 тапкырдан артык куелган. Спектакль рус режиссерлар ярдәмендә аралаша торган итеп тәрҗемә ителгән. Шулай ук субтитрлар. Спектакль инде 50 тапкырдан артык куелган. Спектакль режиссерлар ярдәмендә аралаша торган итеп тәрҗемә ителгән. Шулай ук субтитрлар белән бара. Я хочу, чтобы все в этом зале и в этом мире знали вашу любовную историю с Таней. Алсу Амирова, Мария Китаева, Айдар Кабиров, яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бүген Әлмәттә мөмкинлекләре шикләнгән балалар арасында бочча буенча турнир җиңүчеләрен билгеләделәр. Бочча уены тамырлары белән Рим империясе дәвереннән. Ул төгәллек уены бочча буенча бәйгедә безнең хәбәрчебез булып кайтты. Яшәргә икән яшәргә. Һичшиксез, бу бочча белән шөгыльләнүче яшьләрнең бердәм девизы. Бочча өлкәннәрне дә балаларын да җәлеп итеп, нефтчеләр башкаласында инде күп еллар дәвамында актив рәвештә үсә торган паралимпия спорт төре. Бу юлы ярышлар балаларын яклау көненә туры китерелде. Әлеге чарада мөмкинлекләре шикле булган балалар катнашты. Дети у нас участвуют с поражением опорного двигательного аппарата. Бүген хәрәкәт аппараты проблемалары, кул һәм аяклары белән авырган балалар арасында бәйге рәвешендә уен уздырдык. 25-тән артык бала катнашачак. Катнашучылар күбрәк Әлмәттән, шулай ук безгә кунакка Азнакайдан да килделәр. Бочча барлык кешеләрдә шөгыльләнә ала торган бик аз спорт төрләренең берсе. Уенның асыл чират буенча тупларны ыргытып, ак старт линиясеннән аларның арасын аз калдыруда. Уен әйләнеш системасы буенча барды. Бочча входит в паралимпийский вид спорта. Бочча паралимпия уеннарына кертелгән. Бочча ул физик яктан да энергияны актив сарып итә, башында эшләтә. Бочча бар нәрсәгә, хәтта күңелгә дә тәэсир итә ул. Логика күбрәк эшли башлый. Бу уен нәкъ менә шул ул аяклары зәгыйф булган балаларга уйнар өчен кулай. Бочча уйный башласаң туктап булмый дип сөйли 13 яшьлек катнашучы Мәрьям Гибадуллина. Монда ярышларда аның җиңү яулаганы бар. Бүген тагын үзенең осталыгын күрсәтергә тели. Кыз ярышларда көндәшлек атмосферасына түгел, дүстәнә бердәмлектә көчле була ди. Без бочча белән беренче тапкыр бу уен безнең шәһәрдә барлыкка килү белән шөгыльләнә башладык. Миңа бу уен беренче тапкыр уйнап карау белән шады. Уен уйнаганда мин шарлар белән бергә хәрәкәт иткәндәй булам. Әйдә инде тизрәк дип итеп җибәрәсе килгән вакытлар була. Бу уенда минем иптәш кызым да катнаша. Мин әле аның эчендә борчылам. Балаларына көч биреп торга әти-әниләр дә килгәннәр иде. Кешеләр белән аралашсын, ярышларда катнашсын, үз эшенең остасы булган дигән теләктә алар. Мәрьямнең әнисе Елена Гибадуллина да кызының шушы уен төре белән шөгыльләнү ошый. Тут прям все по-взрослому, слезы. Бик дулкынландыргыч бүген. Кызыма караганда мин үземдә ныграк борчылам. Ярышларда катнашып балам чыныга, көрәш рухы, алга барырга дәрт уяна. Елыйбыз да, сөенәбез дә. Үзем бәйге вакытында нәкъ зурларча тотам. Безгә бу ярышлар бик ошый. Бу уеннардан соң әлеге балаларның мөмкинлекләре шикле дип әйтеп буламы? Юк, әлбәттә. Җиңүчеләр июнь уртасында бочча буенча үтәчәк ярышларга Казанга барачак. Алсу Амирова, Мария Китаева, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтажер Илдар Гыймаев сезнең белән саубуллашабыз. Игътибарыгыз өчен рәхмәт.